Arda filmin kararı kildim. Нәрсә күрергә телисең? Şu filmnin annotatsiyasını okugan biraz gına. Annotatsiyada endi filmnin nindi ruhtarak, karagılgırak ruhta baraşağı sezildi. Şunun için maksus kildim karaga, nindi formada düşürgenler kendi. Әлі пока ойлашыста, чтобы предвзятый болмасы үшін аның турында ойлаймын, Қарағаш. Әлеге ой хисләре юк, мин дөресен әйткәндә бу фильмның нәрсә турында була икән, укмадым, ничектер кешедән ишетеп кенә киттем. Карагачтан фикер тулды дип уйлыйм. Filmni ko'rganingiz bormi sizning? Indiyetslarning sivilizatsiyasi yo'qqa chiqib turganda. Bir shu filmni xatırlatib turdi menga. Şuluq qorong'ulik, şuluq tishimkilik, şuluq yo'qqa chiqib. Ну, bilasiz endi tarixiy faktlarga negizlanmagan. Bari tek shu o'rdani bir qorong'i vahshiylik etib turgan shag'ildiru. Shu Алар җырлар бөтен кыргый бөтен караңгы мифлар Алтын Орда турында. И менә шул мифларны бер кинога кертеләр. Ну, күренеп тора, что монда кыска, аз бюджетта кино, шуңа күрә бик зур массовкалар мөмкин булмагандыр аларның барлыкка китерү. Однако вот тарихи яктан бик күп хаталар күрәм. Вот тотышкыч күп хаталар. Фактлар үзгәртелгән. Ну, беренчедән костюмнан башлыйкмы, архитектурадан башлыйкмы, гореф-гадәтләрдән башлыйкмы, бөтенесе дөрестән җираграк. Үзем татар булып, мин беләм, что безнең андый гадәтләр юк. Filmden trailerin hem fotoğraflarını görgəş, şu filmde ben anladım. Bir neydi Arda'nın çektir yaxşı etib kürsəti yox, obyektiv fikir yox anlamadım. Beyni hər vaxt yox edir. Onun çünkü aktörlərinin bir tübən dərəcədə ekan. Mongol bilan çalıştırganda Mongoldan bir masштаблылык var, anda bir ilahi yoqdan analiz berib qarau var. Ne üçün Arda şulay jеңген, ne üçün Tatar Mongolların kişiler şöyle zırhını yartı dünyanı yolab alalarlar. Bunlar indi местечковость деген нәрсе бар инде. Bütün вакыйгалар şu bir bölmeye şinderekine bара bir indi масштаблык yok. Şuna göre ben bunu mesela балаларыма менә безнең тарих булып күрсәтмәсәләр берничекте, һәм алар карасалар да аларга аңлатырга туры киләчәк, чөнки бу режиссерның бик каты үз фикере инде. Һәм тарихи tarihi данныйлар хисаплау. Мәгълүматлар. Тарихи мәгълүматларга негезләнеп эшләнгән репортаж, нигездә шаккаттырга тырышулар. Менә беренчедән искаларга кирәк, бу фильм документаль фильммы, әллә инде фантастик фильм. Күбрәк мондый тарихи тема турында фильмны төшергәндә без гадәттә инде шундый бераз документалистика, тарихи фактлар һәм тарихи чыганаклар буенча фильмнарны төшерәләр иде. Ләкин бу фильмда күбрәк фантастика инде һәм фильмның иң зур тарих ягыннан караганда иң зур минусы ул анда ниндидер шәхси әйберләргә нигезләнеп Алтын Урданы күрсәтү. Алтын Урда бит ул Җанибек ханның шәхси тормышы, анысының шәхси тормышы, әнә шундый әйберләрдән генә тормый, монда теге ични тормыштан гына тормый бит инде ул тарих дигәндәй. Менә шул ягы. Икенчедән инде бу фильмда инде менә шушы урыс язмаларында калган поганый татарин дигән сүзләрне күп кулланалар инде. Менә ул ягы бар. Аннары гомумән ничек дип әйтим, монда варварлык дигән әйбер бик күзәтелә инде. Әгәр дә без менә Булгарга барып карасак, анда Алтын Урданың биналары тора. Алар бит шушы варварлар төзегән биналар, варварлар андый биналар төзи алмаган бит инде. Шуңа күрә мин әйтер идем, менә бу фильм совет чорын фильмнарыннан бер нәрсәсе белән дә аерылмый. Без тарихка менә бигрәк тә Русия Москва ягыннан тарихка объектив бәя бирә алмадык бүген. Монда бер әйбер генә дөрес әйтелде, ул да инде урыс чиркәвенең
ясактан азат ителүү менен алар аны инде эске алдылар, мәҗбүр булдылар эске алырга. Булай бу фильмда әйтелгәндә тарихка менә именно 21 гасырдан шундый цивил иттереп карау бер нәрсә дә алай сизелмәде инде. Гомумән без бит инде хәзер әйтәбез, менә Алтын Урда ул Россиянең нигезе дип инде, Россия шу Алтын Урда нигезендә утыра. Шуңа күрә бу да күп халыклар яши, шуңа күрә бу халыклар шулай яшәсен өчен инде күбрәк инде Алтын Урданың русны берләштерергә ярдәм итү турында бәлки фильм төшерергә киңәш итәрем мин Мәскәүләргә инде, яки ничек иттереп урыс князьләрен дуслыкка өйрәтү турында Алтын Урданың ничек иттереп алар белән гадел эш итүе, мәсәлән, ничек иттереп алардан 10% кына ясак алу. Менә мәсәлән бүген Татарстаннан күпме алар һәм ул вакытта күпме алганнар? 10% алганнар. Саша, менә популярлык казаначакмы бу фильм? Yok, bu film birinde popülerlik kazanmayacak. Менә монда гыйны там аудитория күрсәтте. Монда кеше бик әз йөрүче, гомумән Әз идеме залда кеше? залда кеше әз иде. Бәлки кич белән булуга бәйледер. Менә монда күбрәк инде ниндидер бер айрым тар даирә аны килеп карады. Журналистлар, башка төрле кешеләр инде кызыксынучылар, тарих белән кызыксынучылар. Булай ул бик тар даирә өчен генә дип әйтелде инде. Миңа минемчә аның беренче чиратта инде исеме дә бик уңышлы дип әйтмәс идем инде. Менә шушы күп зур масса өчен инде. Икенчедән инде аның сюжеты да бер дә бүгенге кешеләрне кызыксындырырлык түгел. Нәрсә инде ул Алексей Митрополит монда килеп шаман дип колдун дип әйтәләр инде. Алай әйтергә ярамый инде дин кешесен. Менә шулай фильмда күрсәтәләр ничектер фильмны төшерүчеләр үздә үк ничектер менә дин әһелләренә хөрмәт белән карамыйлар дип әйтелде. Үзләренең дин әһелләренә. Шуңа күрә бу фильм кызыксыну тудырмаячак. Бигрәк тә Татарстанда, гомумән Татарстанда халыкның инде хәзер күпчелеге урдага уңай карый. Шуңа күрә мондый фильмнар белән генә инде урдага уңай мөнәсәбәтне Мәскәү ягы берничек тә үзгәртә алмаячак. Без урдага уңай карыйбыз. Һәм ул цивил дәүләт булган, ул Россияны тулдырган дәүләт. Шуңа күрә безгә игътибар итәргә кирәк түгел бу фильмның бераз гына провокацион моментлары. Ниндидер негатив фикерләр, ниндидер кешенең үтерүчеләрне, бер туганнарның үтерүчеләрен, ниндидер байлык өчен, ниндидер хөкүмәт итер өчен көрәшкән кешеләр, шундый негатив эмоциялы кешеләр ничә еллар буе Алтын Урданы идарә итеп тора алмасыздар. Фильмга караганда ничектер булай яхшы фильмнар һәм булай начар фильмнар. Миңа калса бу фильм миннән яхшы фильмнар этмәк итмәс идем, әлбәттә, ул мине бернинди фикердә тудырмады. Эмоциялар калдырдымы инде хисләр? Ниндидер кешене үтерүче менә ниндидер канга куелган эпизодлар белән ничектер күңелдә калды, ләкин миңа калса алар урамга чыккач та онытылыр һәм бу фильм бернинди дә фикер һәм эмоциялар тудырмас дип уйлыйм. Дусларыңа киңәш итәр идеңме? Юк итмәс идем. Пока, деген булдымы?